Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Хәрбиләр истәлегенә мемориаль комплекс төзелешенең яртысы үтәлгән. Кайнар эз буенча кулга алынган, самокат урлауда шикләнелүче 60 яшьлек ир-ат тоткарланган. Парковка урыныннан нәтиҗәле файдаланырга ярдәм итә. Тынычлык проспектындагы 38-нче йорт ишек алдында юл тамгалары барлыкка килгән. Бергәләп бәйрәм итәләр. Түбән Камада Химиклар проспектындагы 64-нче йорт ишек алдын төзекләндерү эшләре тәмамланды. Сәламәтлекләрен тикшерттеләр. 1 сәгать дигәндә уже бөтен кирәкле кабинетлар уздык дип атала. Мәчет ишек алдында күчмә бригада эшләде. Түбән Камада махсус хәрби операцияда катнашкан хәрбиләр истәлегенә мемориаль комплекс төзелешенең планы 50%-ка үтәлгән. Һәйкәл җиңү монументы янында урнашачак. Аның составына истәлекле язулы стелла, 2 сугышчы сыны һәм һәлак булган якташларыбызның исемнәре язылган хәтер тактасы керәчәк. Эш барышы белән шәһәр мэры Радмир Биләев танышты. Төзелеш мәйданында махсус хәрби операция геройларына багышланган мемориаль комплексның макеты. Аның үзәгендә бронзадан ясалган 2 солдат сыны һәм батырлык күрсәткән якташларыбызның исемнәре язылган хәтер тактасы урнашкан. Һәйкәл төзелеше март аенда башланды. Бүгенге көндә эшләрнең яртысы диярлек башкарылган. Һәйкәлнең биеклеге 8 метр. Ул Казанда ясала. Якын арада аны Түбән Камага китерәчәкләр дип белдерде Рөстәм Мортазин. Төзелеш мәйданына Радмир Биләев җитәкчелегендәге махсус комиссия килде. Түбән Кама мэры подрядчылар белән эшләрнең барышы, материалларның сыйфаты һәм мемориаль комплексы тирәсендәге территорияны төзекләндерү турында сөйләште. Здесь должно поливаться и исключительно зеленая трава, значит, автополива. И все очень лаконично должно быть. Махсус хәрби операциядә һәлак булган солдатларның исемнәрен мемориалда мәңгеләштерү өчен документлар җыю дәвам итә. Гаризалар Тынычлык проспектындагы 60-нчы йортта урнашкан 15-нче кабинетта кабул ителә. Яңа һәйкәл җиңү монументы янында урнашачак. Аны сентябрь аенда ачу планлаштырыла. Альбина Вәлиева, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Тынычлык проспектындагы 38-нче йортта яшәүчеләр ишек алдында машина кую буенча тәртип урнаштырганнар. Үз акчаларына юл билгеләре сызганнар. Бу эшләргә якынча 30 мең сум акча тотылган. Моның өчен белгечләр җәлеп ителгән, чөнки сызымнар ГОС таләпләренә туры китереп башкарылырга тиеш. Моннан тыш махсус буяу 1 сезон белән генә чикләнмичә озак хезмәт итәчәк. Яңа тамгалар территорияда машиналарны дөрес кую проблемасын хәл итәргә ярдәм иткән. Түбән Камалар фикеренчә, парковка урыннары да арткан. Түбән Камада Химиклар проспектындагы 64-нче йорт ишек алдын төзекләндерү эшләре тәмамланды. Әлеге вакыйга биредә яшәүчеләр өчен күптән көтелгән. Чөнки 1986 елдан бирле ишек алдында төзекләндерү эшләре башкарылмаган. Монда комплекслы алым кулланыла. Яңа асфальт җәелгән, уңайлы җәяүлеләр юллары ясалган, чүп савытлары белән яңа эскәмияләр куелган. Шулай ук заманча баглар һәм спорт мәйданчыклары урнаштырылган. Яктырту системасы яңартылган. Быел безнең ишегалды программасы кысаларында Түбән Камада 55 йорт яны территориясе төзекләндереләчәк. Самокат урлауда шикләнүче 60 яшьлек ир-ат тоткарланган. Россия Ичке эшләр министрлыгының Түбән Кама районы бүлеге матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, әлеге хәл Тын-Али урамындагы йортларның берсендә булган. Гаепләнүче аны подъезддан алып чыккан. Әлеге хәл видео күзәтү камерасына эләккән. Самокат 18 яшьлек егетнеке. Ул китерелгән зыянны 17 мең сум дип бәяләгән. Җинаять эше кузгатылган, транспорт чарасы хуҗасына кайтарылган. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
Быйыл Түбән Кама районында меңлеген кеше диспансеризация узган, табиблар 1300-ден артык төрле ауруны ачыклаган. Шул исәптән 100 яман шиш очрагында. Әгәр сезнең табибка күренә торган елыгыз икән, моны эшләп өлгерү зарур ди медицина хезмәткәрләре. Хәзер тикшерүне мәчет ишек алдында да үтәргә мөмкин. Бирегә күчмә бригада 2 атнага 1 килә. Үзәк мәчеткә шәһәрдәшләр намаз укырга гына түгел, сәламәтлекләрен тикшертергә дә килә. Аллаһ йорты ишек алдында диспансеризация оештырыла. Пациентлар анкета тутыра, юллама буенча кирәкле белгечләргә күренә. Иң мөһиме тиз һәм уңайлы диләр. 1 сәгать дигәндә уже бөтен кирәкле кабинетларны уздык дип атала. Маммография да шунда, рентген да шунда, кан алу да, холестерин барсында тикшерәләр. Рәхмәт бөтен кешеләргә кем үзенең ярдәм кулын сузган. Садыковлар Түбән Чаллыдан килделәр, җәйне шунда үткәрәләр. Гаилә фикеренчә, сәламәтлекне вакытында тикшертергә кирәк. Соңга калуның нәтиҗәсе аяныч булырга мөмкин. Үзебездә авылда торып, әле больницаларда барып диспансер узырга мөмкинлегебез булмаган иде. Менә шунардан форсаттан файдаланып, үзебез монда килдек. Җомга көнендә, нинди көндә, әлхәмдүлилләһ бер галәмин, шушындый күп халык, шундый без шатбыз, шушындый җиргә, мәчет территориясендә җомганы данлап, шунда намазга да киләбез дип килгәннәрдер күбесе. Үзәк мәчеттә сәламәтлек турында кайгыртуга күңел җылысы да өстәлә. Диспансеризациядән соң шәһәрдәшләрне кайнар чәй һәм тәм-томнар белән сыйлыйлар. Безнең максат теге мәчеткә йөрүчеләр өчен генә түгел. Безнең максат төрле дин, төрле милләт кеше безнең шәһәрдәшләребез килсен дип. Бу шундый бик уңайлы урын. Шәһәрнең уртасы. Шуңа күрә кемдер хәтта паркка килә ял итәргә, кемдер кафега, кемдер кибеткә. Әгәр дә безнең шәһәрдәшләребез сәламәтле булса, әлбәттә безнең шәһәребез сәламәтле була. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһтан рәхмәтләр яусын. Белгечләр белдерүенчә, табибка вакытында күренү җитди авыруларны башлангыч чорда күрергә мөмкинлек бирә. Соңгы 7 айда гына профилактик тикшерүләр барышында 1300-дан артык төрле авыру ачыкланган. Шул исәптән 100 яман шеш очрагы да бар. Күчмә бригада мәчет ишек алдына 2 атнага 1 килә. Документлардан полис һәм паспорт кына кирәк. Альбина Вәлиева, Фәнис Кадыров, НТР яңалыклары. Татарстан Республикасы көнен бәйрәм итү чаралары 2 мәйданчыкта узачак. Түбән Камаларны һәм шәһәребез кунакларын гаилә һәм Габдулла Тукай исемендәге уку һәм ял паркына чакыралар. Күңел ачу чаралары көндезге 12дә башлана. Осталар ярминкәсе, Минем Түбән Кама дизайн проектлары күргәзмәсе, мастер-класслар, бәйрәм программасы. Габдулла Тукай исемендәге уку һәм ял паркында да эштәлекле программа әзерләнә. Кама китап фестивале һәм Түбән Каманың юбилейна багышланган китап тәкъдим итү. Бәйрәм чаралары 30 август көнне узачак. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле яллар сезгә.